Сәлем. Бу Азатлык радиосындагы Татарча подкастның 2нче сезоны һәм аның алып баручылары мин Эльвира Гарипова һәм мин Римма Гомәрова. Дөньяга яз килде, март айы. Без бу язга ниндидер өметләр баглап кергән идек. Инде менә пандемия да бетәргә тора иде. Ләкин пандемияда, язда онытылды, мәгълүмати кырга бөтенләй башка тема килеп керде. Барыгыз да белүегезчә, 24 февральдә Русия гаскәрләре Украинага керде. Рәсми Мәскәү моны хәрби операция дип атый. Россиядә матбугат чаралары, әгәр дә бу вакыйганы дип әйтик инде, бу хәрәкәтләрне, хәрби хәрәкәтләрне сугыш яки басып алу, яки һөҗүм итү дип яза икән, Роскомнадзор әлеге матбугат чарасын томаларга мөмкин. Һәм без бүген менә шушындый катлаулы вазгыятьтә туганнар белән ничек аралашырга, балалар белән ничек аралашырга, үзебезнең тынычлыкны ничек саклап калырга, үзебезнең психологик халәтебезне ничек тотрыклы итәргә кирәк дип сөйләшәбез. Иң каршылыклы фикерләр чит илләрдә яшәүче һәм Россиядә яшәүчеләр арасында барлыкка килә. Һәм шул сәбәпле без бүген подкастка Канадада яшәүче Алимә Сәләхетдинованы чакырдык. Аны сез шулай ук Алимә Академия татар теле укыту мәктәбенә нигез салучы буларак та беләсез. Хәерле көн, Алимә. Мондай тема белән килергә бик рәхәт түгел. Хәерле микән ул көннәр сорау куярга кирәк. Алимә, менә сез нинди хисләр кичерәсез, нинди эмоциялар беренче чиратта барлыкка килде? Сез чит илдә, сезнең туганнарыгыз Россиядә, әниегез Россиядә, әйме? Менә шундый вакытта беренче хисләрегез нинди булды? Беренчедән көтелмәгән булмады. Мин чынлап әйткәндә, ничектер теге декабрьдән барлап булачак икәнен белә идем, ләкин менә шундый форматта, менә хәзер ничек ул хәрби операция барачагына күз алдына китермәдем беренче көннән үк. Ул бер шок иде. Көтелгән булса да шок. Башта курку, икенче көнгә минем каты агрессия һәм ачулану хисе башланды. Паника да бар идедер дип уйлыйм. Борчылу, шулай, шундыйрак хисләре. Әмнә балалар белән сез сөйләштегезме? Сезнең бит инде менә өлкәнрәк яшьтәге балаларыгыз да бар, әйме? Яшүсмер. Алар белән ничек сөйләштегез сез? Алар укыдымы, белдеме, гомумән хәбәрдәрме мондай әйберләрдән? Без менә бер подкастта инде Эльвира сезнең белән сөйләшкән идек. Канадада социаль, сәяси, көнкүреш темалар алар мәктәптә күтәрелә. Минем балалар инде яшүсмерләр. Һәм әгәр дә мин ниндидер яңалыкны, мәсәлән, без аны сөйләшмәсәк, аны өйгә кайтып балалар үзләре сөйләшә һәм белә. Менә дөнья күләм хәбәрләрне беләләр. Сәясәттән генә түгел ул, менә ул вакцина, ул экология, ул бик актив яшүсмерләр. Америка дусларының яшүсмер балалары, алар мәсәлән, үзләрен бу яшьтә мин республиканецмы, мин демократ икәненә үзенә билгели алалар, име? Шуңа күрә балалар, олы балалар мине беләләр иде. Сөйләшәләр иде һәм менә шулай туры килде, име? Алар менә декабрь-январь аенда икесенең дә төрле сыйныфлар тема, или ул роман укылган иде, или кино каралган иде. Безнең икенче бөтен дөнья сугышы турында. Һәм ул шуның хәтлек якын. Балалар бик каты эмоциональ кабул иттеләр дип әйтә алам. Аеруча менә зур улым ул гомумән хисле бала. Һәм аның конфликт мәктәптә булды. Конфликт нәрсәдән? Бер Кытай баласы сөйнеп куйган, менә Россиянең тагын бер территория була дип. Һәм минем улым бик каты эмоциялар күрсәтеп, син нәрсә сөйлисең? Менә шундый ул бик каты нитте һәм балалар белән мәктәптә дә сөйләшү булды. Димәк, менә бу ике малай белән сөйләшү үтте. Гомумән директорлар һәм ниләр алар рәхмәт белдерделәр позиция өчен. Беренче көнне сугыш башланганда, хәрби операция башланганда, Канададагы мәктәпләрдә сөйләшү алып барылды. Сез барыгыз да төрле илдән, безнең мәктәптә бар рус балалары, безнең бар Украина балалары, безнең бар монда бит Румыния, Молдовиядан килгән руслар. Һәм һәрбер фикерне без хөрмәт итәбез. Һәрбер баланың хисләрен хөрмәт итәбез һәм хөрмәт ноктасыннан гына сөйләшәбез дигән менә шундый әңгәмәләр. Гомумән Канаданың менә бу толерантлыгы,
ул бик каты сизелә, чөнки менә мин шул улларымнан бер сүз ишеттем. Бер тапкыр ачуландым, ничек аңламыйлар дигән әйбердә. Миңа улларым әйтте, әни, аның башкача уйларга хакы бар. Бу нәкъ менә Канаданың тәрбиясе һәм Канаданың үзенчәлеге. Бу зур балалар белән. Хәзер алар белән күп вакыт үткәрергә тырышам. Дөресен әйткәндә, нәрсә генә эшлим, мин аларны гел кочаклап йөрим. Һәрберсен үземә дә бик кирәк. Аларны да кочаклап йөрим. Зурларын да, кечкенәләрен дә. Кечкенәләренә нәрсә дип әйттем, беренче 2 көндә әйттем, кызым, гафу ит. Менә бу 2 көн зинһар энеңне дә, үзеңне дә кара, мультиклар карый аласыз, Майнкрафт уйный аласың. Әни шуның хәтлек юмарт хәзер, менә бернинди рестрикшннар юк, миңа вакыт кирәк дидем. Аннары инде яңадан күбрәк әкиятләр, күбрәк менә физик уйнау беләсезме, чынлап физик тактиль уйнау бик кирәк. Син әйттең бит, Алима, һәрбер баланың гына түгел, менә һәрбер кешенең үз фикере булырга кирәк, тиеш, һәм аларның беренчедән мәгълүмат алырга хокукы бар, һәм фикер белдерергә хокукы бар. Бу хакта безгә Азатлыкка психолог һәм психотерапевт Зәйнәп Байрова да сөйләп алган иде. Менә мин укып үтәм аның фикерләрен, менә бу балалар белән бәйле өлешен. Ул 5-6 яшьтән өлкәнрәк булган инде фикерле белүче балаларның дөньядагы хәлләрне белеп торырга хакы бар. Тик бу мәгълүматны җиткергәндә инде рәсемнәргә, видео язмаларга мөрәҗәгать итү, эмоциялар белән тулы чыгышлар булырга тиеш түгел. Безнең максат дөньяда баручы вакыйгалар хакында күзаллау тудыручы минималь мәгълүмат бирү. Бурычыбыз 5-7 яшьлек балаларны тетрәнүләрдән, рухи кичерешләрдән мөмкин кадәр яклау. Бу аңлатмаларда иң мөһим өлеше сиңа да, безгә дә бернинди куркыныч янамый дип, аның рухи тынычлыгын тәэмин итәргә кирәк. Әлбәттә, без әти-әниләр буларак бернинди зур гарантиялар да бирә алмыйбыз, әмма сүзләр аша баланың сакланган һәм якланган булуын күрсәтергә мөмкин. Инде менә яшүсмерләргә башка ысуллар куллану кирәк ди ул. Алар белән бу хакта мөмкин кадәр ачыграк сөйләшергә, бергәләп аналитик фикер йөртергә, аның фикерендә игътибар белән тыңларга кирәк. Яшүсмергә үзен ишетүләре, аның олы кеше кебек күрүләре мөһим. Шуңа бала сезгә ошамаган фикер белдерсә дә, аны ихтирам белән кабул итәргә өйрәнегез. Бу темага үзара җиңелчә генә бәхәсләшү булганда да, ул аңа карата зур хөрмәт аша гына була ала. Яшүсмер үзен олы кеше кебек тотса да, инде зур кебек тоелса да, ул әле бала гына һәм бүген гаилә климатының ни дәрәҗәдә комфорт булуы аннан да тора. Аны ниндидер катлаулы хисләргә, курку, ачулану, үчләшү кебек хисләргә куып кертмәс өчен үз фикерләреңне белдерүдә сак булырга кирәк, дип әйтә Зәйнәп Байрова. Ул әйткәнчә нәкъ шулай берне эшлибез. Ләкин менә кечкенә балаларга, мәсәлән, 3 яшьлек улыма, Зифага да ачыктан менә мин шундай бер ничек аларны сакларга, мин гомумән андай бер белән риза түгел. Ничектер тормыш буйлы, ничек бар шулай аңлатасың. Менә хәзер улай бер булды, миңа калса ул дөресрәк дип. Һәм менә монда шундый бер аспект бар, без әти-әниләр үзебезнең балаларга иң яхшысын телибез, ләкин без бер качан бернинди гарантия бирә алмыйбыз. Шуңа күрә менә монда бик мөһим балаларны Аллаһ Тәгаләгә бәйләп кую. Зифа белән, мәсәлән, күбрәк дуга кылдык, тынычлык өчен дуга кылдык, кешеләрнең өчен дугаларын кылдык. Һәм кечкенә балаларга аңлаттым, менә сугыш дигән сүзне, ул начар кешеләр, нинди кешеләр ул начар аңлатмыйсың, менә бар шундый начар әйберләр кешеләргә авырттыралар дип әйтәсең, һәм әйдә аларга дуга кылабыз. Ул аннары сорый, Аллаһ Тәгалә нишләп аны нитте, нишләп алар бар, нишләп ул шулай килеп чыга дип. Шундый менә әңгәмәләр ул бик кирәктер дип уйлыйм. Чөнки алар бит синең куркуыңны сизәләр. Мин әлегә балалар белән сөйләшмәдем бу хакта, һәм миндә ниндидер менә шундый, белмим, ниндидер стена тора дип әйтимме, минем бу хакта бөтенләй алар белән сөйләшәсем килми. Ул табигый килеп чыгарга тиеш, Эльвира. Менә хәүтрам да барсын аңлатам дигән түгел, табигый. Зифа сорады, әни, син нишләп шундый борчылган бу арада? Нәрсә синең йөзеңдә нәрсә дип әйтә? Вот шунда җавап бирдем. Кызым, борчылам, менә шулай булган тигеле. Әби белән бер нәрсә буламы? Әдәвәни килә аламы? Менә шундый сораулар аларга аңлатасың. Табигый килеп чыкса әйбәт. Икенче яктан бер дә әйтмәсәң, менә миңа калса безнең балаларга шундый әйбер була ала чит илдә, бөтенләй хәбәр булмаса, ниндидер матур өйдәге гаилә мөхитеннән
тышкы яктан кемдер нәрсәдер әйтсә, ул бәрібер әзер булырга тиеш. Айрыша Рәсәй иленнән булганлыктан дип уйлыйм. Азатлык радиосы, Татарча подкаст 2. Сез әле балаларны сөйлисез, монда өлкәннәр бар әле, мәсәлән, аларга да бит кай вакытта. Менә мин үземнең әниемнең мисалын китерә алам, ул бер көнне ушымны алды. Без бит телевизорны карамыйбыз диде инде. БСТ да бик начар күрсәтә, ТНВны да карамыйбыз дип. Ну, мәйтәм, газеттан беләсеңдер бит, район газеты килә, тагын газетлар яздырасың. Юк, яздырмыйбыз ди, чөнки бездә хат ташучы юк. Күрше авылга килеп алыгыз дип әйттеләр атнага бер тапкыр. Йөрмә дип әйттем ди, газет алдырмыйлар. Ягъни шундый Нарнияда яшәп яталар. Һәм Google Pay белән, Apple Pay белән кулланмаган, MasterCardның нәрсә икән белмәгән кешегә бармы да юкмы инде ул санкциялар? Ул айга бер тапкыр кибеткә барып, кер порошогы ала, тагын нәрсә, сабын, дөге. Менә бу дөгеләрнең бәясен ул кибеткә бер айдан баргачтан гына аптыраячак, нишләп шулай дип. Шуңа күрә аларга да бит әле җиткерә белү кирәк. Һәм без сөйләштек кешеләргә менә бу фикерне әйтү турында, балаларга җиткерү турында. Мин үзем мәсәлән куркам үз фикеремне нигезләп кешегә әйтү турында. Әйтүдән. Үз фикеремне менә дәлилләп, испатлап кешегә җиткерүдән куркам. Чөнки минем менә бу инандыру көче ул бар. Мин теге кем әйтмешли, сүзен бирми торган кеше. Һәм мин кешене җиңми туктамыйм гадәттә. Мин бу үземнең бу хылкымнан бик куркам, чөнки соңыннан кешедә менә мин әйткәнгә ышану түгел, миннән курку хисе генә калыр дип. Ягъни җиңелү хисе генә. Димәк, ул әйткәч дөрестер дигән хис белән бергә, менә бу ишә теге үстән инандыру хисе калыр дип. Минемчә, кеше үзе барып җитәргә тиеш. Ялгышканын аңларга. Менә бу ялгышканны аңлау да кыен әйбер, чөнки беребезнең дә аны тиз генә танысы килми. Без бер нәрсәгә бик каты инансак, икенче көнне ниндидер анда хәтта бик яхшы дәлил булса да, аңа ияреп китеп, мин ялгышканмын икән дип уйлау, аның өчен бик зур көч кирәк. Иң җайлысы үзең инанганга җайлы, уңайлы, туры килә торган параллель фикерләрне табып, аларны күбрәк укып, шундый каналларга язылып, шундый мәгълүмат алып яшәү, ул сине үсендерә, ул синең эчеңдәге инануны үстерә. Әгәр син үзең өчен бер хаклы якны тапкансың икән, әле җитмәсә син яраткан имам, син ышанган белемле кеше шуңа өстәп, менә бит дип өстәп әйтә икән, әлбәттә син үсенеп китәсең, синең яшәвеңнең, ышануыңның мәгънәсе барлыкка килә. Шуңа күрә һәркем әлбәттә үзе өчен үзенә комфортлы мәгълүмат чыганаклары эзли. Бу яктан мин, мәсәлән, басым ясамау яклы. Менә туганнар белән аралашканда, дуслар белән аралашканда басым ясамаска, әгәр алар нәкъ сиңа каршы фикердә икән, менә ничек талашып китмичә генә буламы? Экспертлар тагын нәрсәләр диләр икән. Екатерина Шульманның видеосын карадым. Ул бик нигезләп аңлата. Менә бу мәгълүмат алуның да нинди экологик ысуллары бар, шуларны. Һәм менә бу туганнар белән, үзегез белән ризалашмаган, килешмәгән кешеләр белән ничек сөйләшергә икәнендә. Һәм анда менә бу рациональ дигәндә фикер бик күп. Ул әйтә, менә бу социаль элемтәләрне юкка чыгармагыз ди. Ул безнең аерым бер ресурс, аерым бер капитал, аларны юкка чыгарырга кирәкми. Аны әзрәк киметергә була. Теге менә Эльвира әйткән, эскалацияга барып җитмәс өчен, араларны бозмас өчен. Әмма син миңа дус түгел, син миңа туган түгел дип араларны өзү кирәкми. Чөнки сез ниндидер авыр хәлгә калсагыз, дөнья китергән авыр хәлгә, үзегезнең юләрлегегез белән эләккән авыр хәлгә калсагыз, сез менә бу социаль элемтәләрне кулланачаксыз. Сезгә сезнең белән килешмәгән кешеләр ярдәмгә килергә мөмкин. Чөнки алар сезнең иң якын кешеләрегез булып калырга мөмкин бу ситуациядә дип. Мин моның белән бик килешәм, чөнки кешеләр алар бөтенесе дә бер фикердә булырга тиеш түгел. Без бөтенебез дә төрле, без төрлечә уйлыйбыз, безнең төрле тәҗрибәбез бар, бэкграунд һәрберебезнең төрлечә.
Менә Алимәнең улының әйткәне ошады. Чөнки алай уйларга аның хакы бар. Шулай ышанырга аның хакы бар. Ул да безнең менталитет, беләсеңме, теге Рәсәй менталитеты ул. Юк, менә шулай булырга тиеш. Алай түгел, былай улаймы? Әйе, алай түгел, былай ул менә. Ничек кенә булса да бер фикер ул. Юк, менә былай дөрес ул ди. Һәм чит илдә бит алай түгел. Алар, мәсәлән, гомумән, син каян килдең Канадага дигән сорау шаккатыра аларны. Мәсәлән, ул просто логиканы, мантыкны аңлатам теге кешеләрнең. Шуңа күрә фикер йөртергә дә, башкача уйларга да башка кешеләрнең хаклары бар икәнен әйтәләр, алар кабул итәләр. Ә без кабул итә алмыйбыз, күбебез. Икенче көнне минем шок иде. Минем дөнья шәлперәмә килде. Аннары мин көннең киченә таба әйтәм, бәлки мин хаксыз дип сорау бирә башладым, чөнки бик шундый куркыныч булды. Һәм беләсезме, нәрсә эшләдем? Теге ул бит башта чыган, син менә моны тыңла, син менә моны ука, син менә буны. Ә син укыдыңмы? Ә мин укыдым. Менә безнең хәзрәт дигәннәр нәрсә әйтте? Мин менә шундый елдан периодиканы укып барам дип әйтте. Бу бит инде шундый үзеңне абруйлы кую. И мин аңладым, минем риторикадан шундай бер чыга, мин укып барам дип. Һәм үземә сорау бирдем, Әлимә, ә син теге якны чынлап укыдыңмы? Аларның прямой эфирларын, аларның дәлилләрен карадыңмы? Утырдым, бер төн карап чыктым. Чынлап әйткәндә, нык авыр. Ул ни? Ләкин менә теге опора диләрме, нәрсәме, үзеңнең фикереңнең кайсы икәнен син, яңадан менә бу анализлау, имә фикер йөртү. Бит гадәт. Бездә гадәт юк әлегә. Кызганычка каршы, бер факт менә, кызлар. 2019-да мин Казан буйлап бүтән кибеттә, бүтән нәшрияттә татар тарихыннан дәреслекләр таба алмадым. Тарихны, социологияны белмәгән кешеләр, яки менә бу навык булмаса, бу гадәт булмаса, бик авыр ул. Һәм мин һәр вакытта сорау бирәм. Менә мин хәзер шулай уйлыйм, бу минем дөнья, бу минем караш, һәм нәрсә дисәк тә, мин дә ниндидер изоляциядә. Шулай бит инде. Мәскәүдә дә бар ул. Мин Казанда булсам, мин ничек уйлар идем дип әйттем, ләкин мин янда Грузия вакытларын искә төшердем. Мин бер вакыт шулай уйлыйдыр. Юк, ул аннары минем өченче көнгә кабул итү килде. Менә кешеләр шулай уйлый ала. Һәм мин белмим, алай әйтергә ярыймы, юкмы. Мин әзгенә I'm sorry for them диләрме, ничек ул татарча? Аларның менә бу фикер мөмкинчелекләре күбрәк булуларына теләр идем. Менә шулай дип әйтим. Чөнки мин үземнән килгәндә ихластан утырып карап чыктым. Бик авыр иде, карап чыктым. Мин үзем һәр вакыт менә шундый, ничек дип әйтергә, авыр эмоциональ мәгълүмат белән килгән кешегә һәр вакыт әйтәм. Бу синең фикереңме? Әллә бу фактмы? Син менә бу фактны ничек җиткерәсең дип. Һәм кеше инде уйлана башлый. Чынлап та бу бит чиста мәгълүмат кына түгел. Мин монда әле язам. Менә бу хаксыз, менә бу кеше начар, менә бу кеше киресенчә каршы якны ямсызлап күрсәтә дип. Әмма бу факт түгел. Бу яки башка кешенең фикере, яки синең фикерең. Мин менә бу кеше яклы дип, менә бу ил яклы дип укымаска кирәк яңалыкларны. Булырга тиеш шундый башта тәнкыйтьче, журналист кебек һәрбер менә бу чыганакка сорау бирергә кирәк. Нинди сораулар? Бу профессиональ мәгълүмат агентлыгымы, теге мәгълүмат чыганагымы? Бу ниндидер дәүләт структурасының ресурсымы? Әллә бу блогермы? Әллә бу кеше темада бөтенләй компетентлы түгелме? Бәлки ул торт пешерүчедер. Ул сезгә менә аңлатып бирә. Менә бу ситуациядә кем хаклы, кем хаксыз, һәм монда бу кешегә ышанырга ярыймы? Шундый сораулар бирергә кирәк. Башка чыганаклар бу турыда язамы? Ягъни бер генә кеше бу турыда язамы? Ул ниндидер чыганакларын күрсәтәме? Менә бу күрсәтелгән ниндидер видео, фото контентны фотошопта эшләп буламы? Эмоциялар бармы? Һәрберсенә әйеме, юкмы дип сораулар бирергә кирәк. Һәм ахырда үзеңнең процентыңны чыгарасың. Моңа күпмегә ышанырга була, күпмегә ышанырга булмый дип. Хәзерге заманда, ягъни мин нәрсә әйтергә телим? Хәзерге вакытта, хәзерге чорда
һәркем үзен менә шундый журналист итеп хис итәргә тиеш. Һәм менә бу чыганакка менә шундый сораулар бирергә тиеш. Нидер чек-лист булырга тиеш дип саныйм. Ярый, әмнә кайбер психологлар менә нәрсә ди, менә бу туганнар арасында һәм дуслар арасында әгәр шул кадәр каршылык була икән, ул синең әниең, ул синең бабаң, ул синең оныгың, талашасың, ләкин алар белән бит инде бөтенләй дә ниләрне менә рима әйтмәшли, элемтәләрне өзеп булмый, ул бит синең әниең, ул бит синең балаң, һәм яки ул синең абыең, апаң. Бу иң якын элемтәләреме? Һәм психологлар нәрсә ди инде? Теге канга батып тузгышырга түгел, ниндидер бер уртак әйберне табарга. Бер яктан карыйсың, монда нинди уртак әйбер булырга мөмкин инде? Син менә тулысынча менә шушындый фикердә, тегеләр тулысынча икенче төрле фикердә, ләкин ул нинди уртак әйберләр булырга мөмкин? Беренчедән ул курку. Барыбер алар да курка, мин дә куркам. Бу икенче тарафта курка. Әйе, менә без дә куркабыз, менә сез дә куркасыз, һәм менә без бу куркудан нишләргә тиеш. Һәм икенчесе ул билгесезлек. Менә чынлап та алар өчен дә билгесезлек ишинде, бу як тараф өчен дә билгесезлек хөкем сөрә бүгенге көндә. Һәм менә шушы билгесезлек вакытында сез нәрсә бергәләп, нәрсә эшли аласыз. Менә шундый әзме күпме ниләрне, уртак әйберләрне табып, хисләрне җигәрләп дигәндә инде бераз тынычланырга мөмкин. Азатлык радиосы, Татарча подкаст 2. Менә кызлар, ахырда, подкастның ахырында бер генә сорау. Сез менә үзегезне тынычландырыр өчен, нинди нәрсәдә булса тотып эшли башлар өчен нәрсәләр эшлисез үзегез? Мин бер көнне дус кызыма шалтыраттым. Миңа нәрсәдә булса эшләргә кирәк, менә кулны, башны, икесен дә мәшгуль итәр өчен, әйдә иң кимендә шигү дәресләре башлыйк дип. Мин әйтәм, үзем генә өйдә утырып бер кайчан да шигеп утырмаячакмын, тишек булмаганны тишек ясап. Менә бу ниндидер шундый уртак хәрәкәт булса, сөйләшеп утыра торган түгәрәк эш булса, мин бик риза. Мин яратмаган аерылмагыз җырын тыңласагыз да, җырласагыз да була. Әмма әйдәгез менә кулга һәм башка ниндидер шөгыль кирәк, чөнки акылдан шашырга була дип. Чөнки сөйләшергә кирәк, хисләреңне кем беләндер уртаклашырга кирәк. Үзеңдә генә аны саклап, стерник, валерьянка эчеп кенә йокыга китеп, сәламәтлеккә зыян китергә ярамый. Кем беләндер фикердәшләрең беләнме, якыннарың беләнме барыбер фикер белешергә кирәк. Тагын бер темага әйтмәкче идем. Менә бу информация бөтен яктан да килгән вакытта мошенниклар көчәя дип. Ягъни сездән яки ярдәм сорап, яки сезгә ярдәм итәргә теләп мөрәҗәгать итүчеләр күп булачак. Акчагызны саклап калам, яки ниндидер ташламалар буенча нәрсәдер сатам дип, менә чит илгә чыга алмаучылар өчен сезгә виза ясап бирәм дип, яки әйдәгез анда тегендә барып протест белдерәбез, монда чыгабыз, булай итеп чыгыш ясыйбыз дип провокаторлар килергә мөмкин. Безнең Йолдыз Шульман ул әйтә, менә шундый ярдәмчеләр яки ниндидер эшкә чакыручылар булганда, хәрәкәткә чакыручылар булганда, яки бу сезнең танышларыгыз булырга тиеш, яки танышыгызның яхшы танышы булырга тиеш. Сезнең арада бер кешедән дә артык чылбыр булмаска тиеш. Ягъни бер кул күрешү аркылы таныш кеше булырга тиеш дип. Менә шундый саклану чарасы бар. Шуны әйтергә теләгән. Алима, син нишлисең? Менә бик авыр минутларыңда. Сез мине кунакка чакыргач та әйттем, урна кеше түгел. Мин тыныч түгел, һәм гомумән уйлыйм, безгә тыныч булырга ярамый. Миңа калса бу бик пассив позиция. Мин тыныч түгел. Ләкин сәламәтлек ягыннан беләсезме, мин бар шулай кешеләр менә укымай инде син аны, кермәй инде син аны, һәм алар чынлап та булдыралар, име? Мин менә үземнән үзем шундый, менә миңа күпме операция ясадылар, миңа бер тапкыр ишемә операция ясадылар, тешләремә минем бар иде. Һәм мин аларның үземне бит барсын да күрдем. Мен әйтәм, сез кызга куя аласызмы? Менә күрсәм, мин карыйм аны. Менә мин карамасам, минем бик каты паника һәм белемсезлек, мин бик каты борчылам. Шуңа күрә мин һаманда миңа хәбәрдар булырга кирәк. Мин хәбәрдар булам, ләкин мин шигеп утыра алмыйм. Мин шигеп сөйләшә башласам, минем процент усаллыкның арта башы. Мин нәрсә эшлим? Мин кытырып өйне җудым, кызлар. Бөтен стеналар, түшәмнәр,
менә уч саллана алсам бер тапта калмады. Күпме тап иде? Бер тапта калмады. Менә бу физик яктан һәм ниндидер физик активлык, чаңгышудык урманда, кояшка чыгып, нидип һәм әйткәнемчә, балалар белән дә шундыйрак ул эмоциягә ниндидер физик яктан чыгарга кирәк дип уйлыйм. Сикереп, йөгереп, кытырып, менә шулай уйнаганда, балалар да чыгаларның. Һәм мин үзем дә шулай дип мин чөнки һәм инде төгәл синең белән фикердәш булган кешеләргә бик каты булганда шалтыратасың, яшәгәле дисең. Менә Алимә, дөрес тактика сайлаган диярсең, чөнки менә психологлар да, хәтта теге табиблар да менә шу борчу, курку вакытында кортизол, адреналин кебек гормоннар бүленеп чыга инде. Һәм аны баланслар өчен нәкъ менә физик күнегүләр кирәк. Һәм менә шул чынлап та бераз гына хәлне җиңеләйтеп җибәрә. Хәтта йога мәсәлән булышмады, миңа йога ясадым бер көнне. Йога җитмәде, киттем, йөгердем Чөнки тынычлана алмый баш мие. Глицин дигән препарат бар. Куркынычсыз бер көнне глицин эчтем мәсәлән. Чынлап та менә миңа да ниндидер менә шушы физик күнегү, мин теге авыл урамнары буйлап йөреп кайттым. Аннан кайткач, мунча кердем. Мунча менә мине беренче тапкыр бу юлы мунча тынычландырды. Мин аны шул кадәр ничектер яратып кердем. Бик теге яратмаган булсам да элеккерәк вакытта. Яхшылап йокладым. Бу әйберләр эшли һәм моннан курыкмаска һәм мондый нәрсәләр белән шөгыльләнергә кирәк. Үзебезнең менталь сәламәтлегебезне, башыбызны, миебезне барыбыз сакларга кирәк. Һәм көндәлек ниндидер элекке тәртипне барыбер саклап калырга кирәк дип саныйм, чөнки бу нормаль тормыш хисе бирә. Барыбызга да бу тыныч булмаган вакытта ничек тә тынычлыкны саклап калырга ясын иде һәм мондый вакыт дип әйтим, менә шушы чор тизрәк бетсен иде. Без шушы теләктә подкастыбызны бүген тәмамлыйбыз. Безнең белән кунакта Канададан Алимә Сәләхетдинова булды. Сау булыгыз. Татарча подкастларны сез озатлык.org сайтында, Озатлыкның социаль челтәрләрдәге барлык платформаларында, YouTube видео хостингында һәм күп кенә музыкаль платформаларда тыңлый аласыз.